Исәмесез дуслар, мин сезне бүген Татарча онлайн мәктәбендә сәламлыйм. Бу дәрестә электротехник төзәлмәләрне Wi-Fi шилтәренә ничек тоташтырырга өйрәнербез. Wi-Fi-га керү өчен без махсус модуль белән кулланачакбыз. Ул Arduino белән UART протоколы аша аралаша. Arduino һәм Wi-Fi модуле арасында стандарт аралашу ысулы AT командалары. Бу AT хәрефләре белән инглиз теленнән attention, игътибар дип аңлатыла. Башланган махсус буйруклар җыелмасы. Сез serial интерфейсына буйруклар язып җибәреп, шул Wi-Fi модуле белән идара итә аласыз. Arduino IDE эчендә булган serial монитор. Бу идара итү хаталарны һәм программаларны төзәткәндә файдалы булырга мөмкин. AT командалары җыелмасы 1977 елда башта модемнар өчен эшләнде һәм шулай ул әле дә киң кулланылган. Схемаларны җыйганда яки сүткәндә көчне һәрвакыт сүндерегез. Arduino Uno һәм хәтта компьютерның USB портлары янып чыгарга мөмкин. Макетный платада булган чыбыкларны үз урыннарында калдырыгыз. Киләчәктә бу сезнең өчен киләсе тапкыр гомуми экспериментлар куйган чакта Wi-Fi модулен платага урнаштырганда файдалы булыр. Wi-Fi модулен макет тактасы өстенә урнаштырыгыз. Шул модульны чыбыклар белән Arduino Uno'га USB UART конвертер режимында тоташтырыгыз. Arduino Uno'дагы reset һәм ground пиннарын бер-берсенә кушырга онытмагыз. Arduino IDE эчендә булган serial монитор тәрзәсен ачыгыз. Мәгълүматлар аралашу тизлеген 9600 бот итеп куегыз. Һәм шушы списоктан both NL and CR параметрын сайларга кирәк. Шул параметр аша дөрес итеп AT буйрукларын җибәреп һәм шул буйрукларга дөрес җаваплар килгәнен күрә аласыз. Буйрук сызыгында олы латин хәрефләре белән AT языгыз һәм Enter төймәсенә басыгыз. Бу да булса төп буйрук. Модульнең эшләвен һәм шул модульдән дөрес мәгълүматлар килүен тикшерә аласыз. Барлык түбәндәге буйруклар AT белән башланачак. Модуль OK дигән җавап бирәчәк. Җавап бирелмәсә яки аңлашылмаган символлар килеп чыкса, тоташу һәм мәгълүмат алмашу тизлеге киләүләрнең дөрестлеген тикшерегез. Бу дәрестә кулланыла торган Wi-Fi модульнең төрле режимы бар. Әйдәгез модульне катнаш режимга күчерик. Аның өчен шундый буйрук язып китик. AT plus CWMODE аскы сызык DEF тигезлек билгесе 3 һәм Enter төймәсенә басабыз. Шуннан соң модуль OK дип җавап бирергә тиеш. Кайвакыт язылган буйрук алдында төрле чүп, сорау символы яки төрле сәер символлар чыгарга мөмкин. Аңа игътибар итмәгез. Соңыннан икенче буйрук язабыз. AT plus CWLAP һәм Enter төймәсенә басабыз. Бу буйрук serial мониторга тоташырга мөмкин булган барлык керү нокталары исемлеген кайтара. Шушы списоктан үзегез куллана торган Wi-Fi исемен таба аласыз. Безнең очракта кулланыла торган Wi-Fi-ыбызның исеме Татар онлайн мәктәп дип атала. Шушы шелтәргә тоташыр өчен буйрук язырга кирәк. AT plus CWGAP тигезлек билгесе. Куштырнаклар ачыла.
Wi-Fi-ыбызның исеме Татар онлайн мәктәп. Куштырныкларны ябабыз. Үтер. Куштырныкларны тагын ачабыз. Һәм керү ноктасының сер сүзен кертәбез. Куштырныкларны ябабыз. Һәм Enter төймәсенә басабыз. Бу юлда элекке бәйләнеш үзелгәнен тикшерәбез. Икенче юлда керү ноктасына тоташабыз. Өченче юлда без IP адресны керү ноктасыннан алабыз. IP адресны белер өчен икенче команда кулланырга кирәк. AT плюс CIFSR һәм Enter төймәсенә басабыз. Безнең IP адрес. Аны истә калдырырга кирәк. Ул безгә кирәк булачак. Хәзер без Тройка Wi-Fi модулендә сервер булдыра алабыз. Моның өчен шундый команда язып китергә кирәк. AT плюс CIP MUX тигезлек билгесе 1 һәм Enter төймәсенә басабыз. Шуннан соң тагын бер боерык язып китергә кирәк. Ул да булса сервер башлау боерыгы. AT плюс CIP SER VER тигезлек билгесе 1 үтер 8 0. Enter төймәсенә басабыз. Әгәр дә OK хәбәре сериал мониторында күрсәтелсә, бу сервер башланган һәм сезнең өчен барысы да эшләнгән дигән сүз. Котлыйбыз! Сез беренче серверны эшләтеп җибәрдегез. Бу боерыкны эшләгәннән соң, җайланмагызның IP адресы үзгәрмәгәнен тикшерегез. Аннары браузерыгызның адрес тактасына керегез. AT плюс CIFSR Enter төймәсенә басабыз. Димәк, үзгәрешләр юк. Шул IP адресны язабыз. Браузерның адрес тактасына. Слэш һәм үзебезгә кирәкле язуны язабыз. Мәсәлән, сәлам онлайн мәктәп. Enter төймәсенә басабыз. Сериал мониторны ачсак, килгән җавапны тикшерә алабыз. Димәк, сорау биргәндә безгә порт номерын күрсәтергә кирәк түгел. Килешү буенча барлык браузерлар 80-нче порт белән кулланалар. Сорауда күп күләмдә мәгълүмат булачак. Әлегә ул мәгълүмат белән идара итү безгә кирәк түгел. Кадерле дуслар, бу дәрестә электротехник төзелмәләрне Wi-Fi шилтәренә ничек тоташтырырга өйрәндек. Һәм киләсе дәресләребездә шушы Wi-Fi модуле ярдәмендә төрле экспериментлар башкарырбыз. Хәзергә дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр